Яңалыклар чыгарылыш үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Төп бурыч халыкны саклау, гаиләләргә ярдәм итү. Россия президенты еллык юлламасында бу юнәлештә конкрет тәкъдимнәр әйтте. Физеп бистәсенең 17-25 йорты янындагы бинада яңа объект ачылмаячак. Шәһәрдәшләр беренче шәхси ритуаль хезмәтләр залына каршы чыкты. Язгы бузга ястык калынлыгы булса да ышанма. Коткаручылар балык тотырга яратучыларны куркыныч турында кисәтә. Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. Бүген Россия президенты Владимир Путин 15-нче тапкыр федераль җыенга юллама белән чыгыш ясады. Ул гаиләдә балалар күбрәк булган саен салымнар кимрәк булырга тиеш дигән фикерен җиткерде. Россия президенты шулай ук инвалид балалар өчен пособиене 10 меңгә җиткерергә тәкъдим итте. Әлегә кадәр ул 5 мең сум булса, 1 июньнән 2 тапкыр артырга тиеш. Шулай ук 2 балалы гаиләләр өчен түләүләрне 2 яшәү минимумы күләменә җиткерү дә тәкъдим ителде. Әлеге ташламадан илдәге гаиләләрнең 70% файдалана алачак дип көтелә. Бу хакта Татар-Информ агентлыгы хәбәр итә. Төп бурыч халыкны саклау, гаиләләргә ярдәм итү, диде Владимир Путин. Физеп бистәсендә яшәүчеләр 17-25 йорты янында төзелгән бер катлы бинаны яңа объект ачылышыннан саклап кала алды. Анда Небиса дип исемләнгән шәһәрдәге беренче шәхси ритуаль хезмәтләр залы булырга тиеш иде. Әлеге яңалык шәһәрдәшләр арасында шау-шу уятты. Бина балалар бакчасы һәм мәктәп янында урнашкан. Теманы Мәрьям Файрушина дәвам итә. 17-25 йорты янындагы бер катлы бинада шәһәрдәге беренче ритуаль хезмәтләр залы ачылыр дип планлаштырылган иде. Ләкин биредә яшәүчеләрнең каршылыгыннан соң һәм активистлар эшчәнлеге ярдәме белән башка карар кабул ителде. Менә монда рядом детский площадка име балалар. Менә монда садик балаларныкы. 7нче мәктәпкә балалар йөри. Бөтенесе пенсионерлар нигә магазинга йөрибез. Безнеңчә кайда булырга тиеш? Кайда булырга тиеш? Минемчә кичәйттеләр, үзебезнең домдагы узып баручылар где-то ана тегендә морг янында. Минемчә бу моргның рядом шунда булырга тиеш. Чөнки монда килергә кирәк, яңадан куярга кирәк. Монда садикта бар, конечно, и мәктәп бар, 7нче мәктәп. Кешедә монда йөри магазинга йөри. Миңа каршы монда дөрес түгел. Бинага килгәндә ул буш тормаячак. Тиздән анда яңа балалар спорт мәктәбе ачылачак. Менә бүгеннән бирле күченәбез, Алла теләсә. Ondan sonra инде потихонечку инде эшли башлыйбыз инде. Шәһәр мөхтәсибәтендә ритуаль заллары кирәк дип билгеләп үттеләр. Әмма алар мәчет һәм ширкәүләр янәшәсендә ачылырга тиеш. Мәсәлән, күп санлы сораулар буенча Тәүбә мәчетендә шундый хезмәт күрсәтә торган үзәк барлыкка килгән. Менә моннан бер куркыныч бар, аны инде бер теге бизнеска әйләндермәскә иде. Әлбәттә инде юл эшләрен, шу кафеннәү эшләрен һәм җеназа эшләрен әлбәттә инде белә торган кешеләр башкарырга тиеш. Чөнки дөрес итеп инде мәрхүмне дөрес итеп юып, дөрес итеп кафенләп, һәм инде аны инде укып шулай итеп зата торган, белә торган кешеләр булса, әлбәттә хәерле һәм инде һәр хәлдә безнең халык шулай мөрәҗәгать итә. Мәгълүм булганча, ритуаль залы хуҗасы үз ниятеннән баш тартырга җыенмый. Ул аны бүтән җирдә ачарга планлаштыра. Әмма зал шәһәрнең кайсы урынында булачагы әлегә билгесез. Мәрьям Файрушина, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Әгәр дә сезне берәр проблема бурчысы яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Хәзер инспекторлар сулыкларга көн сайын диярлек кизүгә чыган балык тотарга яратучыларны куркыныч барлыгы турында кисәтә, аларга бозда үз-үзеңне тоту кагыйдәләрен искәртеп торучы листовкалар тарата. Рейдларның берсендә безнең иҗат төркеме дә катнашты. Толщина льда где-то 40-35, остальное шульга. То есть вода поднимается, опускается, снег, то есть это не лед. Февраль уртасы өчен бу яхшы күрсәткеч ди инспекторлар. Боз катламы 7 сантиметрдан кимрәк булса, ул куркынычка әйләнә. Закон бузучыларны 1500 сумнан алып 2000 сумга кадәр штраф көтә. Безнең рейд вакытында камыда балыкчылар юк иде. Елганың түбән бифы тыелган зонасын алса да, бирдә тәртип бузучы балыкчылар гадәттә еш була ди инспекторлар. Здесь небезопасное место, согласно КЧС, на данный период. То есть у нас получается Нижнекамская ГЭС подает сирену, предупреждает о сбросе воды, то есть чтобы рыбаки быстро покинули лед
в определенное время, потому что у нас было такое время, здесь был сброс воды, оторвало лёда, и люди погибли. Яз якынлашу белән кар һәм боз тиз эри башлый, шуңа күрә инспекторлар көн саен диярлек рейдка чыга. Боз өстендә йөрү вакытлары хәзер куркыныч вакытлар килеп җитә. Шуңа күрә балыкчыларга без әйтергә телибез, то что үз-үзләрен сакласыннар. Һава температурасы 0 градустан югары булып 3 көннән артык торган очракта бозның калынлыгы 25%-ка кимеди коткаручылар. Бу вакытта куркыныч тагын да арта. Зәңгәр төстәге боз ныклы, агының калынлыгы 2 тапкыр ким. Сары төскә кергән соры боз бөтенләй ышанычлы түгел. Вот листовка. Мәләкәс елгасында шәһәрдәшләр җилдән үзләренең палаткаларына кереп ышыкланып балык тоталар иде. Риф абый 80 яшькә якынлаша. Шушы шөгыльнән үзләре тәм табалар. Biz bundan ne alabız? Үзебезгә энергия. Рәхәтләнеп җиреп кайтабыз. Монда куркыныч түгелме? Түгел, без карын ана. Без монда 60 сантиметр. Менә моның калынлык. Без мен үзәккә үткән юк анда, менә булай гына. Анда мен йөрмим. Һава торышы җылыну белән инспекторлар бозга чыкмаска киңәш итә. Шулай ук балыкчыларга ялгыз һәм караңгы төшкә йөрмәү кирәклеген дә искәртәләр. Исенханова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Балалары беренче сыйныфка укырга керәчәк ата-аналар өчен Татарстанда кайнар элемтә оештырыла. Борчыган сорауларны 27 февраль көне экранда күрсәтелгән телефон номерлары аша бирергә мөмкин булачак. Кайнар элемтә иртәнге 9-дан кичке 5-кә кадәр дәвам итәчәк. Әлеге чарада бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкилләрнең, республика мәгариф министрлыгы белгечләренең катнашуы көтелә. Бүтін ил белән якынлашып килүче бәйрәмнәргә әзерләнәбез. Һәркем бүләкләр һәм күчтәнәчләр турында кайгырта. Үзенчәлекле товарлар эзләп 32-нче комплекстан ерак түгел Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонда урнашкан Бөтен Россия ярминкәсенә килергә була. Биредә Россиянең төрле төбәкләреннән 70-тән артык предприятие һәм җитештерүче үз продукцияләрен тәкъдим итә. Бөтен Россия ярминкәсендә ассортимент шулкадәр бай, күзләр камаша. Кайбер җитештерүчеләр продукциясын бер генә супермаркетта да табып булмый. Ассортимент очень богатый. Глаза смотрят на все красивое, вкусное. Мы с удовольствием ходим на эту ярмарку. Каждый раз, да. Хоть что-то покупаем, стараемся не пропускать. Ярминкә тәмле тамаклар өчен бик кулай урын. Чавы, чанерка, диңгез бозауы һәм тәмле кызыл уылдык бу балык деликатесларына ир-егетләр бәйрәмендә һәркем шатланачак. Ярминкәдә сыр һәм сөт ризыкларының да күп төрләре урын алган. Вся продукция, которую мы привезли сюда в набережные Челны, она сделана из натурального молока по традиционным рецептурам, как вот мы делали в советские времена, также продолжаем делать. Ир-егетләр өчен Монголия кашемир шарфы, табигый тукымадан яңа күлмәкләр һәм футболкалар яхшы бүләк булачак. Хуҗабикләрне исә иш җитештерү өчен инновацион кулланмалар һәм кухня кирәк-яраклары битараф калдырмас. Беренче тапкыр ярминкәдә КАМАЗ профсоюзы әгъзаларына 5% ташлама каралган. Ярминкә 20 февральдән 23-нә кадәр көндезге 10-нан кичке 7-гәчә, 24 февральдә көндезге 10-нан кичке 4-кә кадәр эшли. Павильон Мегастрой гипермаркеты янында 32-нче комплекс янәшәсендә урнашкан. Бу сезгә ишкәрәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Приглашаем с 20 по 22 февраля на всероссийскую выставку «Автопром. Автокомпоненты», приуроченную к 50-летию начала строительства КАМАЗа, и на День поставщика ПАО «КАМАЗ» на Камском промышленном форуме в выставочный центр «Экспо Кама», набережные Челны. Оргкомитет выставки 470102. Партнер 14-го Камского промышленного форума 2019 – акционерный коммерческий ипотечный банк «Аки Банк», публичное акционерное общество.